Интерфейс 2014 бүген үтелә үз эшендә асу мәсьәләләренә арналган халыкара франшиз һәм бизнес бәйләнешләр фестивале үтте. ВДНХ Экспо күргәзмәләр комплексында оештырылган фестивальдә 500-гә якын эшкуар һәм инвестор катнашты. Улар Рәсәйдән һәм чит илләрдән уңышка өлгәшкән юньселләре белән аралашып, партнерлар белән килешүләр төзи алды. Әзер эшкуарлык төрләре белән сауда итүчеләр турында киләһе язмала. Пышка, Мирный воин, уңайлы торлак һәм башкалар. Интерфейс 2014 Башкортостанда билдәлелек яулаган 20-нән ашу компанияны һәм 500-гә якын эшкуарды ялеп итте. Атап үтелгән брендтарның кайһы бирләре франчайзинг системаһын күптән куллана ала инде. Уларның береһе Пышка компанияһы Рәсәй кимәлендә эш алып бара. Был сарала безнең тәҗрибә барыһына ла файда килтерер дип ышана предприятие вәкилләре. Предприятие не только бутсы у нас. Безнең предприятиеләр Өфөлә генә түгел, Рәсәй кимәленә лә сыктык. Салават, Нефтекама, Мәскәү калаларында ла нөктәләребез бар. Бөтәһе 88 сауда нөктәһенең 32-һе франчайзинг юлы менән эшләй. Фестивальдә шулай ук киләсәктә франшизлар юнәлешендә эшләргә теләүчеләр дә үз компанияһын тәкъдим итте. Яшь эшкуарларның береһе Тәлгат Юнысов әйтүенчә, улар әзер эштә һатып алырга теләүчеләр менән төрле шартлардагы килешүләр төзи. Мирный воин компанияһы исем астында эшләү өчен 100 меңдән миллион ярым һумга тиклем түләргә мөмкин. Ләкин югары хакка предприятие белгечләре эш башлаусыга күбрәк ярдәм итә. Безнең команда бер айга шул шәһәргә сыгып, филиалды аякка күтәрә. Һәм кеше беренче клиентлар ничек башлана, ничек киләләр, аны күрә. Һәм безнең специалистлар аны күрсәтә. Франчайзинг системаһының бер буатка якын тарихы бар. Безнең илдә ул күптән түгел барлыкка килгән. Шулай да бәләкәй һәм урта эшкуарлык буенча белгечләр яңа эш башлаучы эшкуарларда был юнәлештең киләсәге бар дип исәпләй. Бик шәп юнәлеш дип уйлыйм. Чөнки бәләкәй эшкуарлык башка төбәкләрдә ничегрәк уңышлы итеп эшләгән франшизлар рынок. Үзебезнең төбәктә Өфөлә, башка регионнарда, халларда уларда кулланып, бик шәп бизнес эшләй ала. Бүген бunda күп брендлар күрсәтелгән. Киләсәктә әгәр дә бизнес менән шөгыльләнергә уйласам, берен алып кулланырга була. Интерфейс 2014 Рәсәй менән Казакстан эшкуарлары арасындагы хезмәттәшлекне үстерү менән дә әһәмиятле. Делегация менән килгән Алматы эшкуарлар ассоциациясе вәкилләре сарага зур өметләр баглай. Рәсәй-Казакстан таможня союзы безнең эштә зур мөмкинлекләр аса улар. Безнең ассоциация иң уңышлы эшләгән 500 предприятияне берләштерә. Алматы калаһы Казакстанның эшкуарлык үзәге. Бындай эшлекле сәфәрләр 2 ел өчендә файдалы, чөнки икътисади бәйләнештә тап ошондай әүзем эш алып барган эшкуарлар сорашуында булдырыла. Оештыручылар бер сара менән генә туктап калырга йыенмай. Киләсәктә үзебезнең милли брендтарны үстерү, уларның франшизаларын булдыру нияте менән яна. Бәлки башкорт балы буларакмы, бәлки башкорт кымызы буларакмы, башка бик матур үзебезнең халкыбызның эшкуарлык менән шөгыльләнә беләсәк, өлкәләрендә эшләргә мөмкинлек бар. Һәм әлбәттә киңәйтергә дә, башларын киңәйтергә кирәк. Урал районнарында, башка районнарда ла шулай үткәрергә мөмкинлек бар. Фестивальдә катнашучылар күргәзмәләге предприятиеләр эше, айрым брендтарды һатып алу шартлары буенча һөйләшүләр алып барды. Франчайзинг системаһы буенча семинарлар үтте. Оештыручылар фестивальдән соң елдар дәвамында ешылган, ыңгай тәҗрибәгә ия булган юньселләрдән үлгә алып, үз эшен асучылар артыр дигән ышаныста калды. Рәшит Тайбугин, Илнур Ямагылов, Башкортстан, Юлдаш телевидениеһы.